Исәмсез хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, сездән белән мин Салават Миниханов, димәк Татарстар кичәсе кабат эфирдә. Белгәнегезчә, дуслар, һәр пәнҗешәмбе театры төнге клубында Татарның иң текә дискотекләренең берсе Татарстар үзенең ишекләрен ачып җибәрә. Һәм инде дуслар, бүген Лилия Хәйруллинның "Бирмә мине беркемгә" дип аталган альбом презентациясе. Һәм инде бүген күп кенә танылган шәхесләр җыелды шушы безнең кичәбездә. Дуслар, барысын да үзегез күрерсез. Киттек. Исәмсез кадерле дуслар, бүген минем тәүге альбомның презентациясе үтте. Әле бетмәде, әле бара. Һәм инде мин бик шатмын бүгенге көндә, чөнки ниһаять минем күптән инде көтелгән альбомым дөнья күрде. Һәм бүген мине котларга, миңа инде ярдәмгә дип әйтимме, мин дусларым килде, һәм инде бик күп кунаклар килде. Гомумән театр клубында килгән кунакларны әйтәсем килә. Бик күп кеше, мин бик шатмын. Һәм инде бик күп рәхмәтләремне дә белдерәсем килә Салават Минихановка, миңа шушындый матур клубта презентацияны үткәрергә мөмкинлек биргән өчен, һәм инде бик күп булышлык итте ул миңа. Мин мораль яктан да инде бик поддержать итте дип әйтәм. Мине котларга бик күп артистлар, минем дусларым килде. Мөнир Рахмаев, Гүзәлем, Лилия Гимаддинова, Айгөл Рахимова, әнием Гөлдәния Хәйруллина да килде. Һәм мин бик шатмын, рәхмәт аларга, мине зурлап, минем белән шушы бәйрәмне бүлешергә килгәннәр өчен. Һәм инде бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә тамашачыларга, шулай ук мине зурлап, минем иҗатымны яратып килгәннәр өчен. Һәм инде киләчәктә дә мин үземнең матур җырларым белән аларны сөендерергә тырышырмын, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин бик шат.
kişkine şaqta bir de jırlarga atılıp turmaydı. Bu bala indi sahne kurmas deyip kışka 6 yaşında bizani benim benefista çıgargan idik jırlarga. Ol kişkine şaqta jırlamayım, şoför bulam dep kine jibereydi. Naşlaytırıp bir sahnege çıkkaş, ol bitinde narkotik diler. Nechikdir azrak uşap kitdi ve jırlay başladı bu kişkine şaqtan. Naşlaytırıp jırladı. Anasın perihatny возраст deyip tuqtagan boldy. Anan büyüler bilen şug'ullana başladı. Sirka bu studiyaga yürüp obruşlar bilen шығышлар ясый башлады. Шулай итеп яши торгач, ул яңадан шушы җырга кире әйләнеп кайтты. Әтисенең бик күп җырларын башкарды һәм менә бу альбомында да әтисенең җырлары бар. Альбомның исеме дә бирмә мине бер кемгә дә дип атала. Һәм инде нашлай итеп әкренләп җырлар җыя үзенең альбомын җыйды. Ул бер кашанда сезнең исем белән минем нидә яңгыр исем килми эстрадада ди торган иде. Үз тырышлыгы белән менә шушлай җырларны җыеп альбом чыгарды. Менә бүген Татарстан кичәсендә театр клубында аның альбомының презентациясе булды. Мин бик рәхмәт әйтәсем килә. Бигрәк тә Салават Миннехановка, минем инде иң белгән якын кешем. Зур рәхмәт минем кызымны зурлап шулай чакырган өчен. Шундый күп яшьләр җыелган. Мин үзем дә яшьләр белән аралашырга бик яратам. Бик ошады. Бу беренче тапкыр һәм соңгысы булмас дип уйлыйм. Тагын әле мин сезнең клубыгызга килермен. Бәлки үземнең дәгем альбомның презентациясе булыр. Сезгә уңышлар телим, кызыма да уңышлар телим. Һәм инде шулай бергәләшеп, аралашып яшик. Qoyunlar arasına kilgen idin jilekke Uçradın da koşu gittin yalqın saldın yürekke Jiya ikev tanga kadar serileştik Yaradan dibetken idin o koyunlar günleşti Jilekli jeylerinin unutalmamını yemin Jilekli jeylerinin unutalmamını yemin Kıyamın irinlerini de koyun jilet demin Jilekli jeylerinin unutalmamını yemin Kıyamın irinlerini de koyun jilet demin
Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле яшьләр, хөрмәтле безнең театр клубына йөрүче яшьләребез. Менә чынлап бүген зур бәйрәм. Миңа калса Лилия Хәйруллинның шушындый яңа менә альбомы дөнья күрде, дөньяга авыз салды әйтәсе килә. Миңа калса инде шушы татар эстрадасында үзенең тамашачыңны табу, хәзер җырчылар безнең бик күп. Аллага шөкер, беренчедән шушындый матур альбом чыгару белән котлыйм беренчедән. Biz инде дуслары исеменнән, мин Илшат үзенең исеменнән чын күңелдән котлыйм. Ага да уңышлар, матур итеп иҗат итәргә, әле аның барсы да алда, тормышы башлана гына, иҗат тормышы башлана гына, шуңа күрә бары тик уңышлар телим, иҗади уңышлар. Аның барсы да шәп булачак, ул менә дигән кыз һәм менә дигән дус аралашып, матур итеп җырлап яшәргә ясын. Бик зур рәхмәт. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, әлбәттә инде мин шатмын шушы бүгенге кичтә булуыма, Лилия мине чакыруына үзенең кичәсенә. Шушы дискны тотканыма бик шатмын инде. Алла бирсә тыңлап карармын. Бүләк иткән өчен бик зур рәхмәт аңа әйтәсем килә инде. Тагын нәрсә дип әйтәсем килә инде. Шушы Лилия Хәйруллина белән без иҗатташ дуслар, бергәләшеп концертларда очрашып йөрибез. Һәм концертлардан тыш та почти дисәм дә була инде без күршеләр дә. Лилиягә инде киләчәктә дә шушы өстәлеп торсын шушы дискка тагын күп дисклар чыгарырга, альбомнар чыгарырга, иҗатында үсеш булсын. Һәм инде бергә шушылай аралашып, бергәләп җырлап яшик.